Әлеге сынау әтиәниләр дә балаларының имтиханнардан ниләр кичергәнен аңласын өчен үткәрелә. Әтиәниләр дә балалар кебек металл рамка аша үтеп, бердәм дәүләт имтиханнарындагы биремнәрне үти. Әтиәниләр өчен бердәм дәүләт имтиханнары беренче генә тапкыр оештырылмый. Бергә тапшырабыз. Ата-аналарның БДИ тапшыру көне акциясе 7нче тапкыр узды. Өлкәннәр рус теленнән имтихан тапшырды. Металл искатель аша үткәндә инде бөтен батырлык юкка чыкты каядыр. Әтиләр үткәч, инде без дә үтәрбез дип, инде тагын да күбрәк тырышлык куярлар Алла бирсә. Шуннан да хәзер инде менә балаларның хис кичерешләре аңлашыла, чөнки үзебездә әле бу биреп карауына булса да борчылдыра. Балаларыбызга да инде алга таба имтиханнарда борчылмасыннар, инде уңышлар теләп калабыз. Акциядә 30 әтиәни катнашты. Әтиәниләр өчен имтихан биремнәре кыскартылган формада тәкъдим ителде. Өлкәннәр барлыгы 8 бирем үтәде. Рус теленнән бердәм дәүләт имтиханы 3 сәгать 55 минут дәвам итә. Әтиәниләргә биремнәрне үтәү өчен 1 сәгать вакыт бирелде. Рособорнадзор тарафыннан оештырылган бу акция 7нче тапкыр үтә инде быел. Быел ата-аналарга рус теленнән кыскартылган БДИ биремнәре тәкъдим ителә. 5нче классның ата-аналары да килгән, 10нчы класс ата-аналары да килгән. Быел бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыруда үзгәрешләр юк дип белгечләр. Балаларга имтиханнарда уңышлар юлдаш булсын. Өлкәннәр әйткәндәй, тел ачкычлары бирсен. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе.